Ekber. Allahu Ekber. Ил төягебездән кала һәм авылдарыбызның да йөрәге бар. Ул төп йортыбыз мәсет. Мәсет аша таралган нур, тәрбия, елдар аша үтеп үзенең мул уңышын бирә. Халыктың киләсәген билдәләй. Шуңа күрә мәсет мәхәлләләребез торышына, динебез тарихына битараф карарга ярамый. Дин тарихы ул халык тарихы. Аскын районы үзәгендә Рәсәй мусулмандарының үзәк диния назаратына караган мәсет мәхәллә тормышы менән танышабыз. Аскын авылының тарихына килгәндә, аның тарихы 1690 елларга кайтып кала. Тарихы башланып, монда инде урыс халкы яшәп, бердән-бер ширкәү генә гыйбадәт йорты булып килә. Шул 2000 елларга хәтле инде. Шуннан соң, әгәр дә 2002 елга переписка карасак инде, монда 80% башкорт, татар халкы, аннан соң 20% урыс халкы яшәгән инде. Иң беренче бу мәчеткә нигез салучы Хасанов Аснаф Хажи. Ул инде бергә шул аксакаллар белән җыелып, дугалары кылып, ошбу мәчетнең урынын сайлап алып, бергәләшеп, ул вакытта инде бездә глава администрации Зәки Ильясович аның белән бергәлектә монда бу мәчет урында элек 2 катлы РОВД бинасы булган. Ул РОВД бинасын инде бер атнада сүтеп, 2001 елны Сунгатуллин Рашид Мәүләви улы итәкчелегендә Талык ЛПХ-сы Леспромхозы эшчәннәре белән берлектә инде моның нигезе, мәчетнең нигезе салына. Шуннан соң 2-3 ел шулай стройка тукталып, безнең фундаменты утырганнан соң инде 2004 елны безнең Зәки Ильясович Фәнүс Ямурович белән сөйләшеп, ул НГДУ Южарлан нефтьнең итәкчесе, аның белән бергәлектә инде бу мәчетне 8 айда башкарып чыгалар. 2004-тән башлап мәчет Аллаһ юлында, менә безнең халкыбызга, районыбызга хезмәт итә. Улатайдарыбызның ныклы иманга, әдәп һәм гыйлемгә ия булуы хәзер барыбызга мәгълүм. Ошо бөек казанышты хаклап, үстереп, киләһе буындарга тапшыру тиешле. Аллаһу Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп әйтә инде, әгәр дә син каты бәгырьле булсаң иде, синең арттан беркем дә иермәс иде ди. Шуңа бездә инде ошбу мәчетебездә Пәйгамбәребезнең, динебезнең күркәмлеген күрсәтеп, менә Аллаһның юлына халкыбызны өндәп, иң беренче мәчет ачылганда инде монда җомга намазларында 4-5 кеше булган булса, хәзер инде азакка елларны мәчетебездә 50-60 кеше җыела. Җәмәгать намазына, гаит намазларына инде 120-100 кеше, 150-дән дә бәлки артып китәдер. Шулай итеп, безнең халкыбыз әкренләп дингә кайта, үзенең асылына кайта. Шулай ук мәчетебездә безнең укыту эшләре дә алып барыла. Балалар тәрбия эше дә алып барыла. Шуңа әгәр дә безгә инде ата-бабаларыбыз аманат итеп Аллаһ динен тапшырган икән, безнең өстәдә шундый зур бурычыбыз, шулай күркәмлек белән үзебезнең балаларыбызны тәрбияләп, балаларыбызга динне өйрәтеп, алар безнең динебезне дәвам итүче, илебезгә, халкыбызга хезмәт итүче, шулай үрнәк булып яшәргә, без аларны тәрбия кылып, менә шундый эшләрне алып барабыз. Аскын районында дин дәүләттән аерылган дип карау юк. Ысынлап та, дәүләт исендә ошо динле халык яшәй бит. Уны айырып ни эшләтәһең? Киресенчә, дин эшмәкәрлегенә ярдәм итеп, дәүләтте көсәйтеп була. Чөнки динебез тәртип һәм әдәп хагында тора. Гыйлем аларга сакыра. Илде һөергә куша. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллах, безнең Аскын районы хәдерлеккәдән караганда бик матур дияргә була инде. Лек безнең урамнарның тапсырагы, машиналарда йөри алмый юнәп диябез. Шуннан безнең илдәге формасы үзгәрешләр китә башлады бит инде. Безнең глава яшьләр килделәр. Ул бик катымында күтәреп, нитеп алып китте инде. Үзебезнең Аскын кешесе иде, алхамдулилlah. Безнең мәчеткә дә бик каты ярдәм итеп алып китте. Шул килеш безнең мәчеткә дә яшьләр килеп киттеләр. Аңа тикле безнең застой формасырак диягәндә.
Яшьләр дә безнең менә ремонтлар, фәләннәр, бөтенләйне әлхәмдулилlah шундай. Безнең мөфтият та бик ярдәм итә инде Таҗетдин хәзрәт. Мөфтиебез ул безгә отказ биргәне юк. Нинди акча сорап барсак, мәсҗидләр куршавын акча бирәген таңдым. Шуның безнең бу главабыз бу дөньядан китеп барды бит яшь килеш. Аның гына икенчесе безнең аскын яшьли, ул тоже шул эшне менә бик матур итеп алып бара инде. Тоже безгә дә зур ярдәмнәр китереп. Менә әле бер шул зиратлар турысында бүтәнләре менә урамнарны безнең бунты түгел бит инде хәзерге вакытта. Хәзер шул хәтле әлхәмдулилlah матур итеп паркларны бис алып бара. Шул килеш безнең динләрдән дә көчләнеп яхшы гына бара. Балалар укыталар. Менә безнең әле муслим хәзрәтебез дә бүтән менә безнең үз монда имам наибларыбыз бар. Безнең имам безнең мәсәлдә полностью комплекттергә була инде. Әлхәмдулилlah. Мин дә мәзин булып та алып бардым. Монда белем алдым. Рәшид хәзрәт исемле безнең Иорданияда укып кайткан, 7 ел укып кайткан кеше дип право исламскийны. Аның да 2 ел менә Рөстәм хәзрәтләр белән без бергә укыдык инде. Аннан ул безне укырга ибәрде Исламский университетында бетереп. Шул килеш менә безнең булган белемнәрен монда хәзер итәбез инде. Әлхәмдулилlah балаларны монда укыту фәлән алып баралар инде. Менә апаларыбыз да хатын-кызлар да укыйлар. Хәзер яй көне безнең әзәтләр инде теге үтерсәң эшләр бит инде. Шуңа күрә Ходаның рәхмәте белән менә шул тазалык исәнлекләр белән генә бүтән эшләрне алып баралсак, теләйм инде менә имамнар белән сөйләшкәндә дә әйтәмен, үзегез белгәнегезне токы сөйләгез, я теләсәң дин дитмәгез, Коръән хадисләр белән генә шул динләр белән эшләрне алып барыгыз дип. Мәсҗидләребезгә кешеләр әлхәмдулилlah кеше килә. Шуңа күрә бүтән динләр белән менә ремонт ниләр белән вис алып барына инде әлхәмдулилlah барысы да. Җәмгыятьтә күп бәләнең башы иман, гыйлем югалудан. Дөрес гыйлем аша yetkерелгән иман тәрбияһе әдәп һәм бәрәкәткә килтерә. Хәзерге вакытта әлхәмдулилlah безнең васкан мәсәлләрендә бөтен имамнар среднее или высшее образование теләне. Образованиесыз юклар безнең. Без просто гына куймыйбыз. Безнең особенно сыдымда булганнарга без экзаменнар үткәреп, анда безнең теге переаттестация фәлән үткәреп, шулай уже указныйлар безнең. Юк безнең указ булмаган диләр уже. Мәсҗидләрдә хезмәт иткән имамдарның күбеһе дөньяви югары белемгә ия. Һәм буннан тыш улар Рәсәй Ислам университетында яки Мәрьям Султанова исемендәге Ислам колледжында укып, дини белем дә алгандар. Мөбарәк булсын бүгенге чырашуларыбыз. Бүген изекенне, җомга көнне дәресләребезне башлыйбыз. Ихласлык иманлы кешенең төп сифаттарының бере. Гыйлем бирүсенең ихласлыгы Мөгаллим бер нәмә менән дә исәпләшмәенсә алган гыйлеме менән уртаклашырга ашыга. Гыйлем алусының ихласлыгы, гыйлем алуды тамак туйдырудан да өстенрәк күреп, шуга тартылып кына торуы. Мусулмандың ихласлыгы һәр ердә яхшылык арттырып яшәргә тырышуы.